Кешенең югары билгеләнеше аңлата белүгенә түгел, дөньяны үзгәртү, аны тагын да яхшырту. Бу сүзләрне рус совет биологы һәм селекционеры Иван Мичурин әйтте. Бүген без программада билгеләнешләр, сәләтләр турында сөйләшербез. Исәнмесез, бу белем дөньясы. Алдагы минутларда. Йөрәк балаларга бирелгән. Өстәмә белем бирү өлкәсе хезмәтләренең бөтен Россия конкурсы ничек төгәлләнде? Күк аның асылы. 97 яшьлек ветеран янына газетлар ни өчен кунакка килә? Тарихның бар баскычларын үтәргә. Татарио кем ул? Йөрәгемне балаларга бирәм. Өстәмә белем бирү өлкәсе хезмәтләренең һөнәри осталык буенча бөтен Россия бәйгесе шулай дип атала. Бу көннәрдә Казанда аның финалы узды. Турнир 5 көн барды. Сәнгать, табигый фәнни юнәлештәге туган якны өйрәнү буенча педагоглар, сәламәтлекләре шикләнгән балалар белән эшләүче остазлар, жюри әгъзаларына 9 номинациядә иң яхшыларын сайларга туры килде. Финалда Россиянең 42 төбәгеннән 85 җиңүче катнашты. Бәйге Казан педагогика коллегияте һәм Заречье балаларга өстәмә белем бирү үзәгендә үтте. Педагогик турнирның тантаналы өлеше Идел буе физкультура, спорт һәм туризм университетында узды. Конкурсның ачылышын Надия Хадимова күрде. Рәсәйнең 42 регионнан килгән иң яхшы өстәмә белем бирүче мөгаллимнәрне Казан шәһәре үзендә җыйды. Бу көннәрдә йөрәгемне балаларга бирәм конкурсының финал этабы башланды. Барлыгы 366 кеше арасыннан сайланып алынып, зона этапларын үткән 85 җиңүче 9 номинация буенча көч сынаячаклар. Англия һәм Кореяда белем алган, үзе дә күп еллар инглиз теле укытучысы булып эшләгән өстәмә белем бирү үзәгенең директоры Алексей Зиновьев бу конкурсны югары дәрәҗәдә үткәрү өчен күп көч куйганы күренеп тора. Конкурс «Сердце даю детям» – это специализированный конкурс. Йөрәгемне балаларга бирәм конкурста өстәмә белем бирү педагоглар өчен махсус оештырылган конкурс. Бу юнәлеш һәркемгә таныш. Түгәрәкләр, секциялар, балалар хәрәкәте һәм эшләүче педагоглар үз компетенцияларын арттырырга ярдәм итә торган конкурсларда катнашалар. Конкурсны Казанга узган елгы җиңүче Авиатөзелеш районының өстәмә белем бирү учреждениесенең педагогы Анна Григорьевна алып кайтты. Ачылыш тантанасында абсолют җиңүче якташыбыз барлык катнашучыларга яңадан-яңа ачышлар теләде. Чөнки өстәмә белем бирүче мөгаллимнәр нәкъ укучылар кебек һәрдаим эзләнүдә. Нинди генә юнәлештә эш алып бармыйлар. Мин авыр атлетик белән шөгыльләнәм, укучыларны көчләреннән килә торган күнегүләр белән таныштырам. Шулай бодибилдинг, экстрим спорт төрләрен күрсәтәм. Болар барысы да безнең республикада үткәрелә. Безнең мәктәпкә эксклюзив үзенчәлекләре булган балалар да йөри. Җиңү турында уйламадым. Иң мөһиме, мин кунакчыл республикага килдем. Казан белән таныштым һәм миңа барысы да ошый. Конкурс 4 этаптан тора. Ачык дәресләр 4К. Командалашу, креатив фикер, коммуникация һәм критик фикерләү ярышы, педагогик күптөрлелеге, ягъни мөгаллимнәрне төрле яклап сынау. Мәсәлән, психологик мисал чишү. Һәм соңгы ярыш ул педагогик риторика дип атала. Рәсәйнең Мәгариф министрлыгы вәкиле белән диалог. Бу елны Татарстан данын 6 мөгаллим яклаячак. Мин курчаклар терапиясе белән шөгыльләнәм. Карьерам башында мин мөмкинлекләре шикләнгән балалар белән эшләдем. Хәзер киңәя башладык. Түгәрәккә төрле балалар теләп йөри. Төрле спектакльләр куябыз. Хәтта гастрольләргә йөрибез. Курчак театры уникаль урын. Анда теләсә нәрсә җанлана ала һәм мастер-класста мин моны раслармын. Ачылыш тантанасының бәйрәм концерты финалистларны бүләкләү белән үрелеп барды. Татарстанның фән һәм мәгариф министры Илсур Хәдиуллинның котлау сүзләреннән соң финалистлар яңа үрләр яуларга тагын бер стимул алдылар кебек. 85 җиңүче килгән, аларны каршы алып, аларны кунак итеп, аларның һәрбер мөмкинлеген ачырга шартлар тудырып, бергәләп эшләргә җыенабыз. Чөнки хәзерге вакытта педагоглар, өстәмә белем бирү учреждениеләрендәге педагоглар, алар баланың акылын, аның сәләтен, аның гомумән тормышта яшәргә өйрәтүенә зур роль уйнаучы кешеләр. Шуңа күрә без аларны бик хөрмәт итәбез. Бу безнең өчен бик зур бәйрәм. Конкурс 5 көн буе барачак. Бу вакыт дәверендә жюри әгъзаларына иң яхшы өстәмә белем бирүче мөгаллимнәрне билгеләргә кирәк булачак.
Россияның иң өлкән десанты Павел Клетнев Татарстан кадетлары өчен үрнәк алырлык шәхес. Ветеран бу атнада 97 яшын белгиләп үтте. Аны котларга дип туганнары, хакимият вәкилләре, хәтта педагоглар һәм кадетлар килде. Лаеш районының Рогозино авылында туып үскән десант тагын бер герой Борис Кузнецов исемен йөртә торган Казан кадет мәктәп-интернаты укучылары белән бик дус. Павел Клетнев дошманнан блокадалы Ленинградны яклауда катнашты. Ул вакытта аңа нибары 17 яшь иде. Әмма ул бөек ватан сугышы ветераны буларак кына түгел, күкне яратучы буларак таныш. Парашют белән сикерүне ул әле дә дәвам итә. 97 яшендә туган илгә һәм үз эшенә карата мәхәббәт һәм җылы хисләр белән яши. Гвардиячы десантчы яшь татарстанлылар өчен генә түгел, барлык россиялеләр өчен дә үрнәк. Моңа Эльвира Җамалетдинова инанды. Орденнардан авыр парад формасын киеп, Павел Кузьмич Клетнев котлаулар кабул итәргә ишек алдына чыга. Сугыш ветеранына 97 яшь тулды. Павел Кузьмич Россиянең иң беренче десантчыларының берсе, ул үзенең солдат тормышын полк мәктәбендә башлап җибәрә. Укуны тәмамлагач, аны блокадалы Ленинградка җибәрәләр. 50 яшь курсантны тракторчы итеп белгилиләр. Ул пушкалар ташый. Ветеран сугыш елларын искә сагынып ала. Аны хәрби десант гаскәрләренә хезмәт итәргә җибәрәләр. 9-нчы десант гвардия армиясе белән бергә ул Австрия, Чехословакия һәм Венгрияны азат итүдә катнашты. Сугыш качанда булса бетәргә тиеш иде бит инде. Сугышны аңлы, тәрбияле кешеләр тәмамларга тиеш иде. Һәм менә Сталин сугыш азагына кадәр калган вакытларны безнең десант гаскәрләребезне Калининга, аннан Белоруссиягә күчерә. 45-нче елда безне Венгриягә җибәрделәр. Безнең 9-нчы десант гвардиясе армиясе. Венгриядә без сугышның соңгы этабына эләктек. Рәхмәт әйтергә һәм ветеран 97 яше белән котларга Борис Кузнецов исемендә кадет-интернат мәктәбенә кадетлар, элеккеге 104-нче гвардия һава десант дивизиясе һәм Лаеш район администрациясе килделәр. Юные друзья, хорошо зайти в дом. Котлау сүзләре Павел Кузьмичның күңелен эретте. Хисләнеп ул кадетларга фронт тормышы тарихын сөйләде һәм һава десант гаскәрләренең тантаналы вакыйгаларыннан фотолар күрсәтте. Мәскәүдә аны ничек җылы каршы алуларын да искә алды. Вот это наш Менә бу без мәктәпкә җыелдык. Бу Борис Кириллович Кузнецов, бу аның хатыны. Менә мәктәп директоры, бу безнең җитәкче. Ә монда мин бераз биедем, Мәскәүдә бер кыз белән биедем. Тагат Камалиев яшь десантчы хәрби патриотик клубы җитәкчесе. Ул кадетларда тере легендалар мисалында патриотизм хисен тәрбияләүне үзенең төп бурычы дип саный. Нәкъ менә ул кадетларны Павел Кузьмич йортында җыйды. Уже 10 лет существует. Безнең клуб инде 10 ел эшли. Бездә нәкъ менә ВДВ һәм спецназ тематикасына багышланган музей бар. Анда яшь сугышчылар өчен батырлык дәресләре уза. Тәрбияләнүчеләр безнең геройларның фотосурәтләрен, грамоталарын, бүләкләрен күрә. Ике героебыз бар. Кызганычка каршы узган ел Советлар Союзы герое Борис Кириллович Кузнецов вафат булды. Безнең мәктәп аның исемен йөртә. Алар Павел Кузьмич белән якын дуслар иде. Безнең мәктәп чараларына алар бергә йөрделәр. Кадетлар белән аралаштылар. Безнең мәктәпнең дә күп чыгарылышлары инде кораллы көчләрнең офицерлары булып тора. Лейтенант бурычны бик яхшы башкара. Сабит Зиадинов үзенең 11 яшендә сугыш ветераны тарихын күп кат ишеткән, ләкин һәр тапкыр беренче булган кебек. Малай өчен хәрби десантчы үрнәк булып тора. Ул да аның белән бөтен ил горурлануын тели. Я очень хочу тоже совершить столько много прыжков. Мин дә бик күп сикерүләр ясыйсым килә һәм футбол каласым килә. Казан кадетлары мәктәбе үрнәге булырга телим. Барсы да мине карасыннар һәм миннән үрнәк алсыннар иде. Чтобы все на меня смотрели и брали с меня пример. Павел Кузьмич үзенең тормыш мәгънәсен һәм озак яшәү серен мәгърифәтчелек эшчәнлегендә күрә. Пандемиягә карамастан сугыш ветераны үсеп килүче буынны тәрбияләү эшен дәвам итә. Сугыш ветераны яшь кадетларны батыр булырга, ватанны сакларга бернигә дә карамастан ошудан курыкмаска инде. Ул бу үсеп килүче буын тормышны үзгәртер дип ышана. юным поколению, я говорю, вы дети трудового народа. Мин яшь буынга, сез хезмәт халкы балалары, үз халкыгызны яратыгыз, ватаныгызны саклагыз, лаеклы уллар һәм кызлар булыгыз, яраткан ватаныбызның патриотлары булыгыз дип наказ бирдем.
Минем бу наказым бүтін Россия яшьләренә дөрес кабул итәрләр икән, демәк афәрин. Демәк мин үз тормышым белән ватанны саклауга өлеш керттем. Павел Кузьмич Венгриядә сугышкан, Венаны азат иткән һәм хәрби азат итү өчен медаль белән бүләкләнгән. Җиңү көнен Герой Чехословакиядә каршы алган. Аннан соң Германияны җиңгән өчен Бөек Ватан сугышы ордены белән бүләкләнгән. Сугыштан соң Венгриядә, аннан Эстониядә хезмәт итә. Казанга 1947 елның мартында гына демобилизацияләнә. Шуннан соң ул озак еллар үзен яңадан канатлы пехотада хис итәргә хыяллана. Әлеге хыялны ул 88 яшькә башкарды һәм ел сайын 95 яшькә кадәр 9 май һәм 2 август алдына Павел Кузьмич парашют белән сикерә иде. Интернет кеңлекләрендә супер татар барлыкка килгән. Бу хакта Нияз Рахман үзенең традицион рубрикасында сөйләр. Атна сайын ул сезне мәгариф, фән һәм балачак дөньясыннан иң уникаль яңалыклар белән таныштыра. Исәнмесез? Сезне гадәттәгечә мин Нияз Рахман һәм безнең традицион сәхифәбез кызыклы тәнәфес сәламли. Интернетта ниләр барсаң, нинди яңалыклар һәм видео язмалар безне шаккаттыра. Булар хакында алдагы минутларда. Изгелекне үзегездән башлагы Софа шәһәрендә яшәүче таксист Эдуард Садуллинның мисалы күпләрне шаккаттыра. Ул һәр айның соңгы көнендә эшләгән барлык табышын онкологик авыру балаларын дәваларга тапшыра. Ир кешенең сүзләренә караганда, аның тормышында авыр вакыт була. Эшсез, акчасыз калган вакытта аны язмыш онкологик диспансерга алып килә. Шуннан соң ул тормышта башка төрле карый башлый. Таксига эшкә керә һәм аякка басу белән авыру бала һәм аларның әти-әниләренә ярдәм итәргә сүз бирә. Нәтиҗәдә ул үз сүзендә тора һәм һәр айның соңгы көнендә иртәдән алып төнгә кадәр эшли. Эдуардка хәзер дуслары һәм башка шәһәр халкы да ярдәм итә башлаган. Полюбить людей – это удел сильных. Это очень сложно, но это реально. Если каждый попробует это, я думаю, мир немножко изменится. Татарлар уенга кушылыгыз. Интернетта яңа уен барлыкка килгән. Супер татары дип атала ул. Катнашу шактый җиңел, бары тик төрле баскычлар аша үтеп, рейтингны арттырасың. Үзгәрешләр һәр сәгать саен бара. Уенның асылы анда атлаучы малай төрле биремнәрне үтәп, татар халкының тормыш этабы буенча атлый. Хуннар заманыннан башлап, бүгенге көнгә кадәр, хәтта вакцинация ясауга кадәр дә бар. Аннан башка син алдагы этапка үтә алмыйсың. Җан исәп алуында онытмаганнар. Финиш 2036 елда Олимпиада белән тәмамлана. Бик кызык, татар булсаң, син дә уйнап кара әле. Менә президент Владимир Путин Half-Life 2 урынына бик урынлы гына җайлашкан. Әлеге уенны булдыручылар Владимир Путин белән соңгы вакытта вакыйгаларны бергә туплап, әлеге уен ясылыгына салалар. Бик кызыклы һәм тормышчан килеп чыккан. Анда президент Сити 17 дигән шәһәр киңлекләрендә хәрәкәт итә. Ул биредә бәкегә чума, балык тота, футбол һәм башка гамәлләр башкара. Уенда чыннан да барсы да реаль чынбарлыкка шактый якын. Уку бер кайчанда комачау итмәс. Әмма инженер булу тормышта аеруча булыша. Краснодар краендагы 70 яшьлек бабай моны сезгә раслаячак. Шунда ки Александр инвалид, аңа 3нче катка менү зур авырлык тудыра. Бабай кешеләргә ялынып тормый, үзе менә дигән механизм уйлап таба. Барлык эшен дә үзе башкара. Эретеп ябыштыру, күтәрү механизмнарын ничек 3нче катка менүен сез дә карап китегез әле. Тормышта сез дә ярдәмчел булыгыз, изгелек иртәме соңмы әйләнеп кайта бит ул. Бу атнада менә шулар иде. Очрашырбыз. Сездә безнең рубрика герое булырга мөмкинсез. Безнең социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызга кушылыгыз, кызыклы видеоларыгызны җибәрегез. Тормышыбызда иң яхшы бүләк яраткан эшең белән шөгыльләнү мөмкинлеге. Америка сәясәтчесе Теодор Рузвельт әнә шулай дип әйткән. Күңелегезгә туры китереп шөгыль табарга телибез. Сау булыгыз.